Бүгінгі тапшыруның бірінші сәлемін Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына ұшырабыз. Үзенең матур туган көнен якташыбыз Алтынбаева Әлфия Гилмановна каршылый. Аны бу матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Рамил, кызы Эльвира, кияве Ринат, улы Радик, килене Иркә, ыныклары Алмаз, Илназ, Руслан һәм Радамир кытлылар. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан кытларга. Хатын кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле. 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ары өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше. Бик яратам мин аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа. Гомерлеккә ярым булдым, бәхетле булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсеңлә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сөекләнкәебез, үз чиратыбыздан сиңа без Алладан озын, саулыклы гомер сорыйбыз. Синең елмайган йөзең безне шатландыра, яңадан яңа казанышларга этәрә. Әтиебез белән икәү бергә матур пар булып, алда да күркәм гомер кичерегез. Белегез, без сезнең белән нык горурланабыз һәм һәр эштә бары сездән үрнәк алып яшибез. Әниебезнең назлы кочагына без сыйнабыз аны яратып. Бүген туган көннәрендә әле кайгыларын куйык таратып. Елмай, әнкәй, сиңа бик килешә елмаюлы йөзле булырга. Насыйп итсен гомер күзләреңдә безнең шатлыкларга тулырга. Рәхмәт, әни, барсы өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көннәрең. Тыныч узсын, имин генә булсын, алда синең көткән көннәрең. Хөрмәтле Әлфия апа, якыннарыгызның теләкләренә рәхәтләнеп без дә кушылабыз. Алга таба сезгә дип җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Isen sağ yere diysen, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlem berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü.
суза, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, хатлы булса